Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Милләт ул тышкы кыяфәткә генә чыгып калмыйча, кешенең холкында, эш гамәлләрендә дә ачык чагыла дигән бер фикер иясе. Бүгенге кунагыбызның да татарлыгы аның бөтен барлыгыннан чагылып тора. Аны хәзер татарның Илон Маск дип йөртәләр. Белмәгәннәрнең исенә төшерәм. Илон Маск финанслар һәм технологиялар өлкәсендә революция ясаган Америка инженеры, дөньяның иң бай кешесе. Надир Тахир улы Бахауиев 1983 елның 8 сентябрендә Казанда туган. Икенче татар гимназиясын тәмамлаганнан соң Казан авиация институтының авиатөзелеш факультетында 3 ел вертолетлар төзергә өйрәнгән. Әмма 3нче елдан соң гаиләсе белән АКШка күченеп китә. Америка Кушма Штатлар армиясында башта рядовой булып хезмәт иткән, ә Эмбри-Ридл аэронавтик университетын тәмамлагач, Милли гвардиядә офицер булып хезмәт иткән. Беренче шәп Piper Aircraft, аннан соң Maston Space Systems һәм XCOR Aerospace компанияларында эшләгән. 2013 елда үз компаниясына Bagawev Corporationга нигез салган. Тарихтагы беренче булып 3 яссы басучыда 3D принтерда ясалган ракет тәргәшендә эшләгән ракетны җибәргән. Хәзер Казанга кайтып, үз конструкторлар бюросын ачып, авылны һәм шәһәрдә тоташтыра торган электр авиациясын үстерергә, күп мәртәбә кулланыла торган бер баскычлы орбиталь ракета төзергә омтыла. Хайырлы көн, Надир әфәнде. Исәнмесез, мен Назив абый. Вакыт тауып, студияга килгән өчен беренчедән бик зур рәхмәт, ерак җирләрдән кайтып. Икенчедән, ник кайттың дип әйтмиләр безнең татарда, чөнки ул синең туган җирең, ватаның Казан. Мин сорауны икенчерәк төрле итеп куям. Татарда рәхәт булса да торган җир, сагындыра туган җир дигән бер әйтем бар. Бу әйтем хаклыкка туры киләме? Чөнки бүгенге яшьләр кайда рәхәт, шунда ватан дип әйтергә яраталар. Ватан дигән төшенчә ничектер икенчерәк планга күчте. Бу кәдәнчик сез. Бу мәсьәлә. Кайда рәхәт шунда ватанны алсам, миндә Америкада рәхәт булды, рәхәт булгач нәрсә эшлисең? Рәхәт булгач ватанга кайтасың. Һәм шул ук вакытта мин Америка Кушма Штатларында бер вакыт икенче ракетаны төзегәндә уйладым. Мин моның белән теләсә кайда шөгыльләнә алам бит дип уйладым да. Нигә мин монда утырам, нигә мин үземнең татарларым белән ак кирмәндә түгел, ник шәй йортында эшпишмаклар ашамыйм дип уйладым да, менә кайтырга булдым. Анда ничектер әкренләп кибә башладым кебек. Монда кайтып, яңадан бөтен татар рухын үземә сеңдереп бик шатмын. Менә кибә башладым дигән сүз әйттегез, инде сез аны бер әңгәмәгездә әйтәсез. Кеше ниндидер бер дәрәҗәгә җиткәннән соң резинага әйләнә дип әйтәсез, диме? Күңеле хата дигән сүз. Бездә андый сүз бар, татарда тирисе калыная дип әйтәләр. Менә кайчан барлыкка килер кешедә шундый? Ул бит хәзер еш күрсәтелә. Күрше-күршегә керми дип әйтәбез инде хәзер, име? Нидер әзрәк кенә татар аткан атасын танымый дип әйтәбез, әзрәк кенә байлык тупласа, икенче төрле карый башлый кешегә, карашы үзгәрә дип әйтәбез. Менә кайсы вакытта шундый үзгәреш була кешедә? Минемчә, ул төрле кешеләрдә төрле вакытта була ала. Кайбер кешеләр мәктәптә ул дөньяда ничектер разочароваться итә ала да һәм ниндидер бер халәттә ката. Икенчесе эштә аны үсүдән туктаталар да, ул ярый, мин мондый форманы алам диләр. Мин үзем катмаска тырышам, шуңа күрә минем дөнья һәр вакыт бераз гына үзгәрсә, ул бик яхшы дип уйлыйм. Шуңа күрә мин бер формада катырга уйламыйм һәм яңадан һәр вакыт ниндидер яңа өлкәләрдә, ниндидер казанышларга ирешергә тырышам. Менә бу катмау һәм битлек кимәү ул җанга барыбер авырлык тидерә торган. Чөнки кайбер әйтәләр, бу безгә бу кырыс дөньяда яшәр өчен кирәк мондый маска дип әйтәләр. Минемчә, ул уңайсызрак, бер формада кайтсаң сиңа уңайлырак, әмма син кеше формасын югалтасың. Миңа бер вакыт төш килде, анда әллә нинди мондый кешеләр, тегенди кешеләр, шул инде бер формада каткан кешеләр, алар ямсызлана дип уйлыйм. Шуңа күрә сиңа бераз уңайсыз булса да, һәр вакыт яңа нәрсәне өйрәнү авыр ул. Өйрәнсәң, һәр вакыт яшь буласың, һәр вакыт ниндидер яңа нәрсәләргә. Һәм күңелең катмый булып чыга инде, диме? Чөнки тире калына бер нәрсә, күңел кату бөтенләй икенче куркыныч нәрсә. Яңа музыка, яңа профессияләр, яңа хоббилар, һәм бәлки яңа дуслар, искеләрне онытмыйча яңа дуслар ясау да мөһим.
Космос ул иркенлек, шиксезлек дисез сез, име? Һәм татарга тез профессия юнәлеш дип әйтәсез. Менә раслап күрсәтегез әле. Минемчә, татарда ике компонент бар. Берсе болгар компоненты, ул инде бер җирдә утырган, авыллар ясаган, үскән. Икенчесе ул Чыңгыз хан белән килгән шул иркен атларга утырып далаларда очкан татарлар. Минемчә, безгә хәзер шунысын искә төшереп, космос ул яңа дала дип уйларга кирәк. Безгә әле космоска чыгарга, айга барырга, Марска барырга, аннан соң инде мин уйлыйм 50 елда мин иң зур корабльне, йолдызатны, звездолетны төзеп, инде я үзем анда утырырмын, я картайып үлсәм, балалар утырып башка йолдызларга омтылырлар дип уйлыйм. Менә бу йолдызга ашу турында хыяллану, шуннан соң термотөш реакторы булдыру, электр белән эшләтелгән авиацияны булдыру, булар менә без гадәти кешеләр күзлегеннән караганда бу җитмәс хыял шикелле тоела. Сез ничек уйлыйсыз? Менә кайда хыял һәм кайда чынбарлык? Аның чиге кайда булырга мөмкин? Бәлки бераз тарихка карасак, элек бит электр тогы булмаган, авиация булмаган, интернет булмаган, лазерлар булмаган, атом төш реакторлар булмаган. Алар бөтенсе барлыкка килгән. Шуңа күрә яңа нәрсәләргә шундый ук оптимизм белән карарга кирәк. Һәм без ниндидер цивилизациянең кырында түгел, хәзер дөнья үзгәрә һәм Казан һәм Татарстан дөньяның уртасында була ала. Шуның өчен безгә бераз кыюрак булырга кирәк. Шоссе белән складларга инвестицияләрне генә түгел, биналарга гына түгел, шул инновацияләргә инвестицияләр ясарга тиешбез. Термотөш реактор әле ясалмаган, без аны ясасак, без инде бөтен дөньяга арзан чиста энергия бирә алабыз. Космоска чыгу ул Кытай белән Америка белән Россия гына түгел, ул татар эше дә була ала. Без бит космодромны Казакстанда төзи алабыз, Кырымда төзи алабыз, Сомалида төрекләр белән төзи алабыз. Бу бөтен мөмкинлекләр бездә бар. Безгә үзебезгә ышанырга кирәк. Шуннан яшеннән курккан шайтан дигән шикелле безнең халыкта бит атом станциясе төзү куркынышы янаганнан соң халык бердәм күтәрелеп чыгып, хакимият таны яклап чыгып, ул инде хәзер бүген туктатылды һәм бөтенләйгә туктатылгандыр дип уйлыйлар. Чөнки кешедә безгә атом төш дигәндә курку хисе бар һәр вакытта. Нурланыш, үлем җитә. Менә бу термотөш реакторы дигәндә дә халык кая куябыз нурланышны? Тагын бу җегет безгә нәрсәдер безгә зыянлы әйбер тәкъдим итә дип уйлап куймаслармы дип әйтәм бүген. Беренчедән, мин дә атом төш реакторларга каршы, әмма термотөш реактор ул чиста реактор, атом төш реактор ул пычрак реактор. Мин дә аларга каршы, әмма без термотөш реакторларын төземәсәк, атом төш реакторлар барыбер килә. Без бөтен урманнарны яулыкка яндыргач, бөтен газ һәм нефть беткәч, бездә башка ысуллар юк. Ул кояш энергиясын алу я атом төш реакторларын төзү. Шуңа күрә барыбер инновация рискларны алып, термотөш реакторларны үстерергә кирәк һәм тормышка ашырга кирәк. Һәм алар чиста, һәм алар калдыкларны, радиоактив калдыкларны калдырмыйлар. Шуңа күрә рискларны алырга кирәк һәм кыюланып, атом төш белән термотөшне айырмасын өйрәнергә кирәк. Берсе ул уран белән плутоний, икенчесе ул водород һәм чиста элементлар. Казаннан Америка китү нинди авырлыклар китереп чыгарды? Менә татар баласы, татар гимназиясендә укыган, икенче татар гимназиясын тәмамлаган кеше. Аннан соң әле татар мәктәбеннән соң иң шәп дип әйтәбез инде техник университетка керү, Казан авиация институтына. Аны тәмамлаганча китеп барганда, менә сез нинди уйлар белән киттегез? Авыр булмасмы? Тел белү проблемасы килеп чыкмадымы? Менә ничек үттегез? Курку булмаган иде бездә әле. Икенче татар гимназиясендә американ укытучысы булган иде. Шуңа күрә без инглиз телен яхшы практикалашкан идек. Һәм Америкада беренче эшем махсус машиналарны сатып инглиз телен өйрәнү эше булган иде. Ул мине берничә нәрсәгә өйрәтте. Аннан соң мин шунда ук армиягә киттем 1-2 айдан соң. Армиядә инде төрле кешеләр бар, кайберләре инглиз телен бик начар белә, мәсәлән, испан халыклардан килгән кешеләр. Шуңа күрә анда инглиз теле әлбәттә бик гади, әмма дусларны ясыйсың, аралаша башлыйсың да. Сөйләм телен өйрәнергә була инде. Авыр түгел. Син мөхиттә булсаң, ул сиңа барбер сиңә.
Уку бит безгә курслар Америкада бик зур акчалар түләп укырга кирәк икән дип. Анысы шулай, университетлар төрле бар, теге бюджетный кебек университетлар да бар, анда инде университет синең өчен түли, аның өчен син я спортта зур казанышларга ия булырга тиеш, я бик яхшы итеп укырга тиеш. Мин хәрби булгач, минем өчен дәүләт түләгән һәм мин университетны бетергәч инде офицер булып хезмәт иттем. То есть армиядә хезмәт иткән кешеләргә бушлай укырга кирү мөмкинлеге бирелә, Әйе, монда университетка армиягә бармас өчен керәләр, дигәндә армиягә университетка керер өчен керәләр. Аерма бар икән шулай. Син чамалыйсың бит инде космос өлкәсе бездә бигрәк тә ракета төзү өлкәләре ул дәүләт кулында һәм хәрбиләр кулында. Әйе. Ул әлбәттә Америкада да шулайдыр дип уйлыйм. Ләкин Маск безгә аның икенче нигә күрсәтте, анда шәхси кешеләр кулында да булырга мөмкин икән. Безгә бит әле алар килеп җитмәгән. Менә бу авырлыклар бездә синең менә бу хыялларыңны тормышка ашырга комачауламас дип уйламыйсыңмы? Комачаулар дип дөресрәге. Миндә андый куркулар бераз бар иде дип уйлыйм, әмма алар әкренләп юкка чыга. Америкада да иң беренче итеп космоска 2004 елда Bertrand һәм аның компаниясе Scaled Composites Spaceship One булай космоска сикерткән. Һәм дәүләт аңа әкренләп карап, ярый, бәлки аны шул частный кулларга бирсәң, ул куркыныч түгел дип уйлады да, ул хаклы, анда бернинди дә куркынычлар бар. Әйе. Минемчә Татарстанның үз юлы була ала һәм біз көчле итеп юк, бездә космонавтика үсә дип әйтә алабыз. Федераль центрга да андай нәрсәне әйтә алабыз. Бездә машина төзелеше бар, судостроение бар, самолетлар, вертолетлар төзелеше бар. Ракетостроение ул логик рәвештән киләсе бер адым. Ул булмаса, бәлки без конструкторлар бюросын төзеп, башта шул электр авиацияны төзергә, вездеходлар төзергә һәм термотыш реактор төзергә тиеш без дип уйлыйм. Һәм инде әкренләп репутацияны ясап, инде космонавтикага монда булмаса, яңадан без мәсәлән төрекләр белән бергә Сомалида космодром төзи алабыз. Ул эшне Казанда да ясарга була, башка илләрдә дә ясарга була. Менә әлбәттә без теге гадәти кешегә моны аңлау авыр. 3D принтерда ракетаның этәргечен, двигатель дип әйтәбез инде, димме? Бастырып чыгару, бастыру дип әйтәбез инде. Ясау җыю түгел, әйме, детальләрдән җыю түгел, бастыру. Әйе. Бастырган шикелле. Менә бу технологияны бездә дә кулланып буламы? Двигательләр этәргечләр генә түгел, әмма башка нәрсә өлкәдә дә. Әйе, ул бик файдалы технологияны шул вертолет төзелештә, машиналар төзелештә, нефтехимиядә, теләсән нинди җирдә насос булса, анда турбиналар ясала, турбиналарны иң җиңел итеп шул эш ясылык басучылар белән ясау иң арзан булып чыга. Һәм теләсән нинди деталь, өйдәге детальләр, машинада кулланган детальләрне бөтенсен 3D принтерларда ясарга була. Һәм шул, мәсәлән, минем дә яңа 3D принтер проектым бар. Үз 3D принтерны ясау өчен компанияны ясарга була һәм алар иң яхшы алман принтерлардан да арзанрак һәм зуррак һәм яхшырак була алар. Безнең җирлектә Татарстанда Made in Татарстан дип әйтә алабыз біз аны. Димәк, кулланыш таба алу мөмкинлеге бар Татарстанда. Һичшиксез. Теләсән инде җирдә станок кулланса, анда 3D принтерда кулланыла ала. Biz инде Иннополисны, үзебездә төзегән Иннополисны, басуда төзегән, нольдан төзегән Иннополисны AQShtагы кремний үзәге шикелле булырга тиеш дип барабыз инде үзебез шәйме. Менә аны шул дәрәҗәгә җиткерү өчен нинди шартларның булуы шарт дип әйтәбез инде, әгәр бу шартта сүзмә-сүз китте. Минемчә, ул артык ерак булырга тиеш түгел, ул югары ысланда булырга тиеш. Теләсә кайчан паромга утырып Казанга киләсең. Әлбәттә, Иннополистан да монда килү күпме 50 минутмы, 30 минутмы. Тик анда ул кичкенә бер шәһәр һәм ул бик кичкенә инде. Аның Казан белән бәйләнеше юк. Менә югары Усланда, Казанда якынрак булса, ярның теге ягында гына була, димме? Кеше, мин концертка киттем дип әйтә дә, паромга утыра да концертка бара. Я дуслар белән күрешеп, я Кирмәнгә бара, я Бауманга, я Кремлевскийга барып, дуслар белән күрешә. Миндә бер иптәш бар анда, ул әйтә, мин анда башка эшли алмыйм дип Казанга китапханәгә килеп, китапханәдә эшләп
эшләргә. Эшләргә түгел, компьютерда эшләргә инде көне буе тегендә эшләп булмый, монда килеп эшләргә. Шуңа күрә аны якынрак төзергә кирәк. Мин үзем уйлыйм, үземнең конструкторлар бюросы булгач, ниндидер бер кампусны ясап, мин аны югары Осланда ясар идем. Минемчә ул иң яхшы урын. Казанга да якын, һәм шул ук вакытта бераз ераккарак, анда тавышлар әзрәк. Тышкы тавышлар әзрәк. Космос, сез әнигез сезгә бер вакытны булай дип әйткән икән. Улым, җирдә сиңа урын беттеме, нишләп син космоска ыргыласың, йолдызларга ыргыласың дип әйткән. Һәм син анда шул вакытта җавап биргәнсең икән әнигеңә. Миңа кечкенә вакытта, бала вакытта йолдызлар турында әкият укымаска кирәк иде сиңа дип. Кайдан башланды дип сорамакчы булам. Әнигезнең әкиятләреннәнме бу космос? Әтиегезнең технаридан ничектер этәргеч булдымы? Нилеп кайдан килде бу? Икесе дә, әтием дә инженер, электр инженеры булу, һәм әнинең музыкасы да, һәм бәлки татар булу да, ул далада атта чабып, күккә карап, йолдызларга карау, безнең 1000 еллык хәтергә сеңгән. Без бик кызыксынучан халык. Мин мәсәлән Чехиядә булдым, чехлар кызыксынучан халык түгел. Аларның авылы бар, кечкенә урманы бар, басуы бар, Ветровый колены бар ашарга, башка аңа бер нәрсә дә кирәкми. Безгә атка утырып, анда нәрсә бар икән дигән кызыксыну һәр вакыт бар. Шуңа күрә шул бөтенесе бергәләп һәм Советлар Союзында үскәндә космос бөтен җирдә булган иде бит. Мин шул Советлар Союзының сеңүен әле җибәрмәдем. Шуңа күрә Сезгә дә калды ул нәрсә, әйме? Тәрбия һәм белем. Минем өем янында шул Ту-144 тора, зур самолет, беләсездер, кайда. Ул искиткеч матур, мин аның янында фотолар төшәм, аңа карыйм, ул шедевр кебек нәрсә минем өчен. Кайбер кешеләр фотоларга, рәсемнәргә карый, мин шул шедеврга карыйм. Димәк, синдәге пассионарлык, энергия ташып тору, менә монда хыялылык та шул безнең халыктан каннан килә торган дип әйтмәкче буласың инде син, әйме? Минемчә, татарның пассионарлыгы әле башлана гына. Кешеләр уйлый, ул бетә, юк, ул бәлки башка халыкларныкы бетәдер. Безнеке ул әле башланды гына, безнең беренче дәүләт ул ТССР. Ул Болгар ил түгел, Каганат түгел, Казан ханлыгы түгел, ул ТССР ул беренче дәүләт. Татарстан Республикасы. Яңа тарихтагы. Татар дигән сүз дәүләттә ТССРда гына барлыкка килгән. Татар дәүләте дигән нәрсә аңа кадәр булмаган. Болгар булган, Казан булган, Төрки Каганат булган, Алтын Орда булган, татар нәрсәсе әле булмаган. Шуңа күрә безнең пассионарлык әле биреләр генә. Безнең яфракларыбыз да әле барлыкка килмәгән. Ихлас җавапларыгыз өчен, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бу дөньяга һәркайсыбыз үз язмышы, үз миссиясе белән туа. Менә шул үзебезгә тигән кадәр гамәлләрне бүгенге кунагыбыз шикелле башкалар сокланырлык, горурланырлык дәрәҗәдә башкарырга язсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.